Oh, bek zor rəhmət. Mənə bit mingə də bir jır бүләк etib gittilər. Süyü ağaçı деген. Aha, süyü ağaçı. Bu bit indi мое любимое бревно дип атала. Бек зор рәхмәт җегетләргә. Югалмыштыр, шабыз, әмма хасилашабыз. Бек зор рәхмәт. Моторым Руслан. Гашыклар көне белән сине яратам, сине хатының Гөлназ. Сезне дә якынлашып килүче бәйрәм белән концерт чап дигән рәхмәт. В общем, Руслан сине яраталар. Кичә дустыбыз Ирекнең туган көне булып үтте. Аның өчен күңелдән котлыйбыз. Тормыш иптәше Миләүшә белән тигез гомер кичерсеннәр, исәнлек, саулык, гаилә бәхете телибез. Иң изге теләкләр белән гаилә дуслары Раят, Роза, аның хөрмәтенә бер матур җырласагыз, башкарсагыз, Рифат, бу записканы укысаң 5000 сум акча бирәм. Укыдым. Рәхмәт. Концерт бик шәп бара, күңелле, рәхмәт сезгә. Мөмкин булса гармунчы егетне җырлатыгыз әле. Зур уңышлар сезгә. Обязательно була. Рифат концерты шәп, әфәрин, кайчаннан бирле бер сорау бер шей. Ул гитарист егетегезгә нәрсә ашатып чыгардыгыз? Синнән дә катырак сикерә. Бигрәк артистичный. Аның үз ризыгы бар, ул не порошок, не. Ботка шей. Ул нәрсәләр сорыйсыз сез? Хәтта үзем дә югалып калам. Рифат матурым дип язам, үпкәләмә. Без карт кырыларны шулай шатландырганың өчен танысам ие. Картайганчы шулай шаярып көлеп яшәргә насыйп булсын. Соңгы сүзем Рамилгә дә, икегезгә дә бик акыллы пенсия акчасына яшәсәк тә билетка бер дә жалкы булмады дигән. Рәхмәт, кызык сораулар язасыз, бик зур рәхмәт, Алла рәхмәте булсын. Әле менә Рамил дигән, Рамил дә чыкты мактана инде, гаилә ди, малай дип сөйләп кирип китте. Узган ел инде мин сөйләп биргәнем шулай мактанып инде, өйләндем бит әле фәлән фәсбәтән дигән булып, ул шул өйләнешкән елны беренче елны мактанасың икән. Аннары аңлыйсың. Менә инде узган ел өйләндем дип мактанган булсам, былтыр була инде 2015 августында, сентябрьдә 2014 өйләнгәнем, августта әти булдым бит әле миндә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Юк, санап утырмагыз, чыга, нормально. Октябрь, ноябрь, декабрь. Әле артыкта кала. Артыкта кит әле. Ул чыннан да теге сөйләүгенә кызык икән, менә залда утырган әниләргә, әтиләргә, әбиләргә, апаларга чыннан да рәхмәт әйтәсе килә. Бала табу ул бик зур авыр эш икән ул. Сөйләп тор инде. Мин нәрсә? Мин соучастник. Мин нәрсә өлеш инде ул. Теге әйтәләр, Рифат хатын белән мактана бермә, хатын үзгәрә ул диләр. Ошамыйдырым. Менә ошана башладым. Чыннан да 1-2 айлык кырсаклы вакыты, бу миңа әйтә диләр инде. Бу миңа әйтә, "Эх, Рифат, үзелеп җир җиләге ашыйсы килә. Ну, акбур тәмнерәктер инде" ди. Мәйтәм, булар бит совсем туры килә торган нәрсә түгел. Ну, акбур сорагач алып кайтып бирдем 2 кило акбур. Менә бер аппетитың булганда ашарсың. Мин шаярып кына биргәнем инде. Инде икенче көнне торсам, чәй ичеп утырганда бу вареньега манып, теге акбурларны кимереп утыра. Бит вот и на планете инде. Инде бу санада түздем, бер 6-7 айлык кырсаклы вакыты булгандыр. Иртәнге сәгать 4-нче ярты июнь айлары мине уята. Рифат, тур әле, тур ди. Мәйтәм, нәрсә булды? Әйдә, пока халык йөри башламаган, метро исе иснәп кайтыйк әле ди. Иртәнге сәгать 4-тә торып, менә мин метро исе иснәп бирергә тиеш. Борылдым да яттым, әйтәм, минем иснәгенә иснәп бит әле. Ey Allah. Бик зур рәхмәт.
Инде буларына түздім теге сохранение мен нәрсәме шунда ятырга тиеш булган инде больниста. Моны инде караган врач әйткән, иегездәгенә бул, авыр күтәрмә, үзеңне начар хис итсәң сразу я скорыйга шалтырат, я безгә шалтырат дигән, я ирен китерер дигән инде. Бу шул таба торган айлары 9нчы айлар, өйдә торды да уянды да бүлмәдән бүлмәгә йөри. Ой. Чыга кырды. Мин әйтәм ул алай гына чыкмыйдыр әле. Үзем дә куркам. Тегенең роддомга дип әзерләп куйган сумкасын тиз генә җыйдым, әзерләдем, төядем, үзен җитәкләдем, идән алып чыгып китеп барам. Менә бу бары тик хатын-кызда гына булырга может. Ишек кырына килеп тә җитте, кинәт туктады да, "Эй, Рифат, барыбер кичкә генә табасы, бераз өйдә утырып торыйм әле" ди. Әйтәм, әйдә, ял ит. Инде бераз утырып торды, кичкә генә илтеп куйдым. Киткәндә инде роддомда калдырып киткәндә йөрәкләр изгәләнә, үзеңнеке бит инде. Икенче көнне җомга кичә концерты, монда филармониядә шаяк концерт булды. Иртәдән кичә хәтле куйдык. Миңа инде шалтыратканнар, күрмәгәнмен. Кичкә генә карасам, сообщение килгән, балаң бар, котлыйбыз дип. Эй, бу шатлыклы хәлне ишеттем дә, торып чаптым роддомга. Как будто мине анда көтеп торалар. Барган идем, кертмиләр. Мен әйтәм, у меня здесь ребенок родился. Ну, здесь у всех ребенок рождается, диләр. Роддом бит. Андан инде хатынга шалтыратам диләргә, әйтәм, мин килдем, мине кертмиләр. Әйтәм, ничек анда буе, весы ничек, кызыксынасың бит инде. Буе 56 сантиметр булган. Весы 4 кило. Одай. Бу зурмы бәләкәй инде ул. Үземдә аптырадым, телефондан гына сөйләшәбез бит. 4 кило диде, әйтәм, әйтәм, зур булган. Ну, конечно, әтисенә шаган ди. Хоть сіз де күліп отырмағыз енді. Күлмәгіз, мен өзімде туғанда 5-те 2 болып туған. Просто шундан дальше артмаған ғына. Шунда туқталып қалған. Мене, енді мұнда шатлықлы хәлін ишеткәч инде киттім мәчеткә, барабыз мәчеткә битін, Мәрҗани мәчетенә, Рамил хәзрәткә. Хәзрәт шундай хәл мәйтәм, әти булдым. Дин буенча, йола буенча, мин хәзер нишләргә тиештем. Ну, Рифат, инде әгәр кыз бала туган булса, 1 сарык шалырга тиеш буласың, әгәр малай туган булса, 2 сарык шалырга тиешсең ди. Кыз дип әйтергә булган икән. 2 сарык төтү. Инде буларны узыр, әйтәм, моннан соң нишләргә тиеш? Инде балага гомере буе матур иттереп, узын-узак яши торган күркәм, мәгънәле бер төпле исем кирәк ди. Менә үзебезчә уйладык, ислам исеме дип уйладык. Ярыймы, хәзрәт? Бик матур исем, аклык, баклык, чисталык билгесен аңлата, бик ярый ди. Инде үзебезгә әби-шәбиләрне җыеп, туганнан, дусларын, әти-әниләрне җыйдык та, хәзрәт килде, шулай иттердек инде, Коръән укып. Хәзрәт игә килгәч инде вәгазь сөйли, тегеләй итергез, булай итмәгез, тегеләй итмәгез. Аннан үзе дә аңлады инде. Мин генә сөйләп утыру нәрсә инде, үзегез беләсездер ди. Сораулар бирегез, соравыгызга җавап бирәмен ди. Берсе дә дәшми, уялып утыралар. Хәзрәт, үзем сорасам ярыймы? Сура ди. Менә хәзрәт безнең әтинең әтисе үзебезнең авылда 40 ел буе мулла булып торды, дин тотты. Ул безгә әйтәдер, балалар, кирәкмәгән нәрсәне күп күрсәгез, күзегез генә калы була. Теләсә нәрсә күп сөйләп бирсәгез, телегез генә калы була дип. Менә шушы бер Коръәндә бармы әйтәм? Рифат дөрес Коръәндә бар, шундый бер ди. Мен әйтәм, хәзрәт, извини. Кай вакытта җәй көннәрендә, эссе вакытта менә Казан урамнарыннан барасың, совсем кыска итәкле кызлар очрый. Менә вообще карыйсы килми. Случайно карыйсың бит инде. Менә шуны күрсәң, карасаң гөнаһасы бармы? Рифат, случайно күрсәң карарга ярый, гөнаһасы юк ди. Соң мин әйтәм, хәзрәт, алайса нәрсәгә карарга ярамыйсың? Сваркага карарга ярамый ди. Сваркага карасаң күз бетә икән. Инде монда булган хәлләр бик күп булды, сөйләп торсаң озын-узакка китәбез. Бәби шәйе, бәби ашы булгач бит инде беребез дә буш кул белән килми, күчтәнеш белән киләбез. Теге туган көннәргә, новостилийларга, юбилейларга алып барабыз бит инде. Караватка җәя торган плит бар бит инде, 1200 сум тора. Сине туган көнеңә бирәләр дә, шифанерга куясың да, күршеңнең юбилеена кергәндә шуны алып керәсең. Сез дә шулай итәсез, что ли? Бер төрле яшибез икән. Әле кызык булды, бер 10 ел элек минем әтинең 50 яшьлек юбилее булды. Монарга инде туганнар бүләккә бер күлмәк алып килгәннәр. Туган көннән соң инде әти киеп карый, 4 размерга зур. Нишләсен, матур иттереп тордылар да, кемнеңдер туган көнне илтеп бирделәр. Менә былтыр 60 яшьлек юбилее булды. Кире әйләнеп кайтты теге күлмәк. Мин әйтәм, рәхәтен күр. Өстеңдә тулсын дидем. Әйтәләр бит, насип ризык авызыңа чартып керә дип. Кайтты. 10 елдан соң ул кемдәндер кемгә йөргән бит инде ул. Аркасында бер сары тапта бар әле. Ничә киеп караганнардыр инде.
Әлфред абый Якшимбетов та килде, бәби шәй булгач котлап килгән инде. Шулай ук мин сөйләгән теге плитның прозрачный пакетын күтәреп килгән. Мәтәм Әлфред абый моның плитны куясың. Бәттәш төбе тишек икән дигән булак. Башын жүләргә салып. Плитны алып куйдык инде, пакетны алып куйдык. Икенче көнне иртә белән шалтырата. Рифат, пакетның ишен ачып карадыгызмы ди. Мәтәм шул хәтлек жүләр дип язылганмы маңгайга, мәтәм булмаган нәрсә эзләргә. Yok açıp kara. İçini açsam, içinde bir şiir yatar, şiirinin артында көй белән ноталар язылган. Минен дә малаеңа плит алып килеп тормадым, малаеңа бүләккә җыр алып килдем. Ошаса җырларсың ди. Инде улыма дип алып килгәч инде ошады. Сүзләре дә, көе дә.